TMTV. Сәлам дуслар, Татмус ТВ телеканалында сез көтеп алган тәмле тапшыру. Тәмле көрәш һәм мин Булат Бәйрәмов бүгенге чыгарылышны башлап җибәрәм. Бүгенге кунагыбыздан нинди рецепт безгә алып килдең дип мин әлбәттә сорамаячакмын. Чөнки ул рецептларны дуслар сез юллыйсыз. Ә әлеге җырчыбызны әйдәгез аш бүлмәсенә дәшик. Каршы алыгыз популяр җырчыбыз Гөлнара Габидуллина. Исәнмесез, исәнмесез, Исәнбез, исән Гөлнара, сәлам. Инде Исәнмесез. синең кабаттан үзебезнең аш бүлмәсендә күрергә шатбыз. Мин бик шат, рәхмәт. Ой-ой-ой, пакетлары, пакетлары, бу син түгелме соң? Ярты ел әзерләнде Булат мин. Ярты ел. Кайчан чакырдылар икән? Әйтмә. Йолдызлар сәгатең. Ага. Күрсәтимме соң нәрсә эчендә бар? Күрсәт, күрсәт әлбәттә. Анда да синең сурәтең төшкән шоколад тырмагай. Юк. Гөлнара эксклюзив. Кит инде. Әйе. Кайчан әле син чәй заводы ачтың? Ачтым менә ярты ел. Гөлнара молодец. Инвесторлар кирәкмиме? Кирәк. Эшегез барамы? Яхшы. Һәм инде бу Гөлнара минем белән конфет. йөрәгем Тим ТВ каналына һәм Барс Медиа компанияларына минем махсус. Йөрәгем Ну, яратам, сезне хөрмәт итәм. Мин әлбәттә бөтен кешегә дә бүлеп бирер идем моны, ләкин безнең коллектив бик зур. Шуңа күрә син, мин һәм бер-ике редактор без моны ашарбыз да. Ә менә бу савытын бик матур берәр җиргә урнаштырып куябыз, яме Гөлнара? Шулар гына идеме бүләкләре? Ну һәм инде бу Бүләкләрең өчен бик зур рәхмәт. Әйдә, тәмле көрәшне башлыйк. Гөлнара, син беренче тапкыр безнең тапшыруыбызга килгәндә, сез әле ике артист идегез монда, шулай бит? Әйе. Хәзер кагыйдәләр үзгәрде. Хәзер син бер үзең генә һәм син көрәшәсең. Менә монда миңа каршы да түгел, булмаган артистка каршы да түгел, ә телевизион тамашачыбызга каршы. Алар рецепт юллый да, син шул рецептны карап, менә шул рецепттагыча фотосына карап әле иң мөһиме. Шундый нәрсә, шундый әйбер, шундый ризык пешерергә тиеш булачаксың. Булат, белгән булсам килмәс идем. Мин уйлыйм, белгән булсам, конфетны алып килмәгән булыр идем. Юк инде. Гөлнара, игътибар экранга. Шаяртам. Игътибар экранга. Кем сиңа каршы көрәшә икән бүген? Карыйбыз. Әхмәт Галиева Гөлфия, Мамадыш кызы үрдәк пешерүнең күп төрле рецептларын белә икән. Менә шуларның берсен сезгә дә күрсәтергә булдым ди ул. Бүгенге көндә Гөлфия зур гаиләсе белән Казанда яши. Әлегә декрет ялында утырам, балаларым Әдилә белән Иреккә һәм тормыш иптәшем Ленарга сәламнәремне юллыйм диде ул. Я, Гөлнара, синең якташың эләкте сиңа, менә белмим, ничек булгандыр. Син бит инде Мамадыш кызы дип әйтсәк тә була, Бирсуттан, име? Менә синең якташың Гөлфия, хәзер Казанда яшәүче, синең кебек Казанда яшәүче. Менә шундый каз. Ну, мамадышлар махсус гел менә шулай пешерәләр инде. Шулаймы? Кара, сиңа җиңел булачак бит, син моны ничек кискәләргә беләсеңме, шулай итеп, менә шулай килеп Ну, чыгу. соң син миңа нәрсә өчен соң кизәсең инде? Так, монда бит Тегәсең аннары. Мин монда ашаучы гына. Беләсеңме? Юк, монда бит нәрсәләрдер әнә шырпылар Җеп, килеп чыккан. Җеп. Миңа калса ул теге зубочистка була бит әле. Тегәбезме? Ярар. Ярар, безнең спонсорыбыз бүген ателье Гөлнара дип атала. Гөлнара ательесы. Тегәбез дигәч. Яхшы, сиңа уңышлар теләп калам. Кара әле, әгәр дә синең рецептың шулай килеп чыкса, сиңа бүләккә без тапшырабыз. Безнең тапшыруыбызның спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге шәп искиткеч әле менә. Әле бүген генә килде ул безгә корта менә өр-яңа завоз дип әйтәбез. Исе килеп тора. Әйе. Менә бу табаны, дөресрәге Ой, кәстрүле. рәхмәт. Әгәр дә, Гөлнара, әгәр дә шулай килеп чыкмаса, кәстрүл китә Кемгә? икенче Мамадыш кызына, Гөлфия исемле. Менә шартлар шундый. Сиңа әйтмәгәннәр имне килгәндә? Юк. Менә хәзер син беләсең барысын да. Гөлнара, сиңа уңышлар теләп калам. Әйдә тапшыр. Әйдә, әйдә казны пешерә башлыйк. Әйдә. Гөлнара, менә син сораган бөтен әйберләр дә өстәлдә. Менә сиңа каз, менә сиңа алма, кара җимеш, бәрәңге бар икрендә. Һәм син күрдеңме анда? Менә бу җирендә нәрсә бар ие казның, а? Күрдем. Ну, Әйе. беренче мәртәбә күрәм. Дөресен Әйе. генә әйтәм, дөге. Дөге. Эченә Менә дөге. белмим, сездә Мамадышта дөге салалар. Мин дә беренче. Беренче ишетәм. Менә Һәм инде Гөлфия менә шулай минем эшли ярата икән. торган әйбер шушы. Сарымсак. Ышкыйбыз. Ышкыйбыз хәзер. Гөлнара, нәрсәндер башларга кирәк. Әйдә, моның инде тиз генә тутырабыз, чөнки каз, үзең беләсең, бик озак пешә. Әйе. Тапшыруыбыз бик кыска. Берәр нәрсәсеннән башла. Әйдә, син моны бит ышкырга кирәк, чөнки соң чистарт. Ә мин чистартам. Конечно, конечно. Яңа бер дә авыр түгел. Әлбәттә. Менә шундый кечкенә генә чаңбар яра Гөлнара. Тиздән яңа ел җитә. Әйе. Әле кая яңа елны каршы алырга билгеләдегезме? Җиттер әзерлек барамы? Чыршы куйдыгызмы иң мөһиме? Чыршы Чыршы. традиция буенча һәр вакыт Һәр октябрьнең ахырында. беренче декабрьдә. Ну, яңа ел табынына нәрсә әзер? Яра, чыршы тора. Традиция бармы соң берәр традиция? Сезнең традиция? Традиция буенча кичтән уже мин залга өстәлне куеп чыгарам, кичтән. Кичтә? Чөнки иртә белән торам, өстәл тора уже. Ха, 30 көнне өстәлне чыгарасың, 31 көнне Кичтән 30 көнне, я 31 көнне уже иртүк өстәл тора. Так. Бокаллар, фужерлар, барысы да әзер. Әйе, компот, чәй. 31 көнне мин, в общем да, бер салат та бер нәрсә дә әзерләмим, чөнки кичтән 30 көнне Бөтен нәрсәне турап әзерләп кына бетерәсең. куям, әйе. Так. Син нәрсә, син сора, Гөлнара. Ага, миңа менә угыч кирәк, менә Әйе. моны алыйм әле. Тоз, угыч һәм инде менә бу ни. Нәрсәгә бу әйберләр? Үземчә эшлим әле тиз Әйдә, генә. үзеңчә була. эшлә әле менә. Давай. Чистый булдың инде. Сызганлыйсыңмы соң? Яра, яра. Шылтыр-пылтыр. Шалтыр-пылтыр. Менә, менә шулай. Сиңа, Шуннан? сиңа минем Ә, тырнакларым жәл түгелме? Юк, жәл түгел. Хөкүмәт эшли икән. Ага. Шуннан нәрсә инде? Бәйрәм Салатларны табынында иң беренче әйе, нинди салатлар менә син традицион һәр елны булырга тиешле салат. Иң ярат. Шул шуба инде. Шуба обязательно. Әйе, Шуба. Шуба обязательно. Һәм инде мин хәзер бик яратам пекинский салат. Анда кыяр, помидор свежий инде. Һәм инде Кытай кәбестәсе. Әйе, мин аны монда пешердем. Пешергәнем бар. Тәмле. Ә. Булат, син аны, между Шуннан прочим, бара бер савыт икесе- ашап бетердең. Кешегә сөйләмә инде. Шуннан, Шуннан нәрсә? ну, бәлеш. Каз, Каз. каз, Каз, шулай ук Әйе. традиция сездә. Әйе, каз. Нигә үрдәк түгел, нигә тавык түгел, казны бит. Ну, менә нәрсә үстерделәр әниләр, шул булды инде. Ә, авылдан бер Әйе. юк казлар. Әйе. Аларны син сатып аласың дип. Юк, күчтәнәч. А, сезнең казлар менә бу каздан зурракмы? Гадәттә син. Әз генә Әтием. зуррак, Ага. әз генә, әз генә. Ну, бу атадыр бу. Ә, аныкы зуррак буламыни? Син кай җиренә карап әйттең аны ата икәнен? Шулай белмим. А? Күңелем сизә дисең. Сизә, әйе. Так, булды. Тиз генә менә шулай эшләп. Ага. Ә бу тоз? Тузны, әйе, шунда. Хәзер ышкыйбыз казны. Күп итеп салыйммы? Юк, үзем. Ярар, ярар, шуннан яңа ел килде, ә кунаклар? Абау, син эшләтәсең дә, минем бит. Әлбәттә. Башым эшләми. Юк, әйдә, без Гөлнара белән әйтик. Һәм бер сүз дә сөйләшмибез без менә шул. Дәшмичә генә. Һәм инде нәрсә, салатларны теге болгатмыйча гына турап куямыз, әзерләп пленка, под пленку все. Һәм инде үснәп йөрибез. Кайчан Бер көнне ашатмыйм, 31 көнне генә утырып ашыйбыз. Шучу. 31 көнне обедтан башлыйбыз. Менә телевизор кабызып куям. И утырабыз. Рәхәтләнеп, сәгать 6-да чыгып китәбез. Прогулка. Теге ашаганнарны бераз гына Әйе, утыртыр өчен. кунакларга котлыйбыз да, өйгә кайтабыз да, Тагын ашыйбыз. тагын ашыйбыз да, шампан шәрабларын күтәрәбез дә, Әстәгъфирулла, чыннан. сине инде. телевизордан карыйбыз да, и Нургалиевич, Яңа ел белән! Владимир Владимирович дип. Әйе, әйе, Шулай? әйе. Мин 8 көн моны- вакыт калып бара, дуслар. 8 көннән инде. Хо-хо! Алла бирсә. Мин моны әкрен генә ышкый башладым. 2019 ел. Әйе, Болай. әйе, ышкыр-ышкырга кирәк. А син теге баллар, ниләр белән шулай? Юк, чөнки минем бераз Башка методика. синең. әйе. Кара, Гөлнара, мин сиңа исеңә төшерәм. Гөлнара, исеңә төшерәм. Нинди Хәзер генә синең нәрсәдер? методикаң булмасын, әйме, үзеңнеке. Әйе. Ансы синең эш әлбәттә. Ләкин Әйе. синең казың әнә теге фотода кебек килеп чыгарга тиеш ахырдан. Тырышырга кирәк инде, Мин- чөнки менә бәлкем мондый мин, бәлкем минем мондый тәменә дә- казаногым юк. А, Менә бу. Әйе, син тырышырга тиеш чынлап. Әйе. Яра, ә пилмән традицион. Пилмән Яңа ел инде пилмән кая Булат, китте соң ул синең? пилмән әзер әллә кайчан бит инде уже морозильникта. Син син чё инде? Хәзер бит безнең корпоративлар китә, үзең беләсең, Син чабабыз, кайчан вакыт пилмәнне, булмый. Июльдә үк ясап куясың. Юк. Әйе, кайчан әзер бит инде. Июльдә. 5 ел. А, 5 ел элек. Суйган үгез бар ие, әле һаман да бер ботын ашап Юк инде, бетермәдек. юк, бер атна элек. Ясап куйдым. Пилмәннәр? Әйе, күп иттереп ясап куйдым. Булды, котылдым, эшем бетте. Ә, сатып Чөнки алып. яңа елда теге бульон барыбер шулпа кирәк. Шулпа кирәк Әйе. һәм пилмән. Мин озак ышкыйм ахрысы. Мин Ярар. Шулай. Син озак ышкырга яратасың, аңладым. Юк инде, просто инде тщательно Ага. җиренә җиткереп кирәк. Ә, бу әйберләрен ничек тутырабыз? Так, син аларны жуып куйдың бит, Безгә бит әле дигәнен ничек Нигә без аны болай чит кешене тотабыз? Шаяртам инде әлбәттә. Ничесен? Безгә дигән Әз генә бүртергә, әйе, бүртергә кирәк. Нишләп әйтмисең син аны? Мин ниндидер нәрсә. Син сөйләштерәсең бит, минем бит Наполеон шикелле дием юк. Бәлкем мин теге Гөлфия өчен тырышамдыр. Гөлфия җиңсен дип. Белмим, син нәрсә өчен тырышасыңдыр. Ну, беләсең, мин күпчелек, мин күпчелек телевизион тамашачылар өчен Гөлнара. Ну, мин сиңа бу серне бар Беләм инде, беләм, беләм, беләм. Ярый да син теге вакытта таба алып кайтып киттең. Ә алар да бит әле. Беләсеңме, мин бу Кукмара табаларында пешергән саен, табага газга куйган саен рәхмәтләремне укыйм сезгә. Шундый җайлы, шундый әйбәт пешерә, көйдерми. Ишеттегезме, дуслар? Ишеттегезме? Безнең тапшыруыбызның спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлык өчен әлеге шәп савыт-сабаны сез интернет кибет аша алырга мөмкинсез һәм шулай ук Кукмарада бар фирменный кибетләре, Казанда фирменный кибетләре бар. Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан бер кибетләре, икенче кибетләре Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында һәм күптән түгел быелны тагын өченче кибетләре инде Казанда ачылды. Мусин урамы 23Б адресы буенча. Анда табалар, анда кәчтрүлләр, анда ассортимент, җәмәгать. Килегез, алыгыз, яме. Менә шул табалар кәчтрүлләрне рәхәтләнеп кулланыгыз һәм без Кукмара кәчтрүлендә хәзер дегене бераз гына Мин әз генә массажлар ясадым инде монда. Полный ход. Массажлап. Бу да тәмле чыкмаса белмим инде була. Әле, әле. Болай түгел. Мин мин шулай итеп. Син массаж дигәч, бөтенләй икенче төрле кызык булып китте әле. Юк инде, Булат, син син кан кан йөрсен өчен. Билләренә. Все, мин монда чыктым. Әйдә тутырабыз. Әз генә. Дирсең, ярар. Булат, успокойся. Кара җимеш, алма җитәме соң шулай? Әйдә алманы дүрткә. Ярар. Һәм тутыра башлыйбызмы? Әйе. Безгә бит башта кәчтүр кирәк, кәчтүр белән без Син менә күп сөйләшәсең, бүртергә кирәк дегене. Әйдә бүрттерәбез. Я, шулай иттереп инде казга массаж ясалды. Әгәр Иманов Камил монда пиш булса, таш булса, пиннек булса, Гөлнараны тагын әле чабып та чыгар. Массаждан. Яра, нишлибез? Болгатып алыйм әле. Без монда җәмәгать әз генә тоз салдык, яме? Дөгене Дөгене җибәрдек, әле генә кәстрүлгә салдык һәм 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 инде казны ышкыдык, тозлар салдык. Әйдә менә бу алманы нитик әле. Нитик тә нитеп җибәрик. Нитик и нитеп җибәрик. Кара әле, башта иң беренче дөге керәме анда? Алма керәме? Башта мин уйлыйм, башта бераз алма, берсәк. Әйе. Меньше, меньше. Ә син үзең нинди рецепт буенча пешерәсең? Казнымы? Шуңа әйтәм бит, берничек тә пешермим. Тоз белән, чеснок белән ышкыйм да, Менә шунда тыгып куям менә бу әйберне, кара җимешне. Алма да тыкмыйм, бер нәрсә дә. Иң тәмле шул, чөнки алманы мин әз генә тыгам. Миңа, мәсәлән, һәрбер кешенең үз вкусы бит инде, Булат. Шулай инде. Миңа менә күп китсә алма, миңа уже итнең тәме бетә шикелле. Ә мин ит балык яратам. Миңа баллы әйбер мин. Вегетарианлык сиңа янамый, димәк. Исем китми баллы әйбергә, шуңа күрә миңа ит, так ит булырга тиеш ул. Балык балык булырга тиеш. Әйе. Шуңа күрә менә шулайрак матур итеп тыгып куябыз. Матурлыгы кирәк тә булмастыр инде бер нәрсәгә дә. Ярар. Әйдә иҗат турында бераз гына. Әйдә. Бераз гына иҗат турында. Наконец-то. Синең зурлап, шаулап ну, мин концертың узды быелны шулай бит, быел синең. Баяннар алып килмәдем инде бу юлы. Ярар, баян уйнап тормабыз алайса. Зурлап, шаулап концертың узды. Ой, Аллага шөкер. Ничек булды? Ничегрәк барып чыкты теге? Мин барып кирәге... чыктымы яисә барып чыкты? Залларны тутыра алдыңмы деген син, Булат? Иң беренче шул бит инде хәзер җырчыларның. Тутырдым, Аллага шөкер. Менә дигән узды, лучше даже. Көтелгәннән дә яхшырак. Әйе, әйе, әйе. Мин сөйләшәм дә тыга башлыйм, яме? Әйе, әйе, шулай ансы, шулай эшләргә кирәк. Җайлы итеп, яме? Син эченә массаж ясадыңмы соң? Ясадым. Аны тышка гына тот, эчкә гына массаж ясарга кирәк. Менә әз генә. Я, һә шуннан. Шуннан нәрсә, бик күп кунаклар килде, җырчылар булды. Зөфәр Хайретдинов, Илсаф, Лилия Муллагалиева. Ә Илсаф белән син нәкъ менә Әйе, Илсаф. Үзеңнең Әйе. иҗат юлыңны башлаган инде бит була инде. 99 елда, әйе, Илсур абыйга зур рәхмәт. Ул вакытта Илсур абый иде миңа, хәзер инде Илсаф, Илсур дип кенә дәшәм. Ул бит инде псевдоним, аны бөтен кеше белә инде, хәзер инде Илсаф буларак. Ә, гомумән, анда эшли башлау ничек булды синең белән? Кастинг булдымы ул вакытта? Просто ул сине кадер күрде. Так, исемең ничек? Гөлнара. Әйдә. Юк, алай булмады ул. Мин без бит инде мусфак бетердек синең белән. Һәм инде безнең концертмейстер Венера Дамировна булды. Альфия Ибрагимовнаның хыял хорында ие. Венера Дамировнаның ире Мансур абый, ул Илсафның группасында эшли, клавишник. Шуңа күр. Әйе, мин ул вакытта инде Альфия Ибрагимовна беләдер минем җырлыйсы килгәнемне. Безнең Альфия Ибрагимовна Запарова, безнең руководитель инде Булат. Альфия Ибрагимовна, сәлам. Ие, с наступающим якынлашып килүче яңа еллар белән сезне, дуслар. Һәм инде шунда Мансур абый килде дә, мәктәпкә мин мин мәктәпкә урнашкан идем музфак бетергәч, музыка мәктәбенә. Йолдыз буласың киләме дип сорады. Юк, Гульнарочка, диде. Менә Саф төркеменә бэк-вокалистка кирәк, диде. Вот не смогла бы ты дип дигән булып, әйтәм, могла. А чё нет? Ты что инде ул вакытта минем өчен һәм инде мин бик тәҗрибә бик күп тупладым дип уйлыйм, чөнки бэк-вокалист булу бер дә аны бәлкем кемдер ни дип раслый, подпевка дип, ул подпевканың эше тоже күп, чөнки үзең беләсең, син музфак бетергән кеше, музыкант. Монда ишетә белергә кирәк. Берничә тавышка җырларга кирәк һәм партияләрне тота белергә, чөнки Мансур абый беренче тавышны җырлады, мин икенчене һәм тагын безнең Ул вакытта прописанный бэк-вокаллар булмады, живой тавышка һәм бүгенге көнгә хәтле живой тавыш белән генә. Аллага шөкер. Булат, бүрттем әз генә әйдә. Бүртә. Әле бүртеп җитмәде. Юк, без нитә болгатып төбенә төшмәсен әле бу. Вот, төшә башлады уже. Аннан соң инде ел эшләгәннән соң син булды җитәр. Булды җитәр. Әйе, инде музыка мәктәбендә, аннары соң телевидениедә дә эшләп алдым, телерадиокомпаниядә. Аннары соң, аннары соң мин җырлый башладым инде, Булат. Шулай. Аннан соң пешерергә өйрәндем. Юк инде, ансы инде ишле семьяда малайлар ир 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 гаиләдә ир егетләр арасында үскәч, анда сорап тормыйлар. Бердән бер кыз иең. Әйе. Калганнары. Ашарга пешкән булырга тиеш, шулпа кайнаган булырга тиеш. Аның каравы кар керәмәгәнсеңдер. Юк, алар, юк, алар, юк, юк, миңа алар кермәде. Син бит әле тагын бер генә сорау, хәзер менә бу дөгеләрне монда озатканчы, тагын бер генә сорау. Ничек менә шулай әйтәсең? Бу бик тәмле пешәчәк, Булат. Мин моны инде бик тырышып-тырышып. Сорыйсың килгән, баянда уйнап күрсәтәсең килми бу ата казга дип. Баянда юк. Баян тотканың бармы кулыңа? Тоткан бар. Кәеф булганда. Әлбәттә. Син минем Инстаграмга кермисең ахрысы. Ахрысы юк. Мин үземнекенә дә керергә бик беләсең. Ышанам, ышанам. Шаяртам. Ирендереп кенә. Уйныйм, кәеф булганда, күңелем нитсә, әйе. Уйныйм. Кызы да кирәкмени әле? Булды, все, отлично. Алайса, тадам! Кара, мин моны хәзер сүзәм. Давай. Суыныймы? Үзең итәсең. Үзем. Үзем инде, мин бөтен нәрсәне үзем эшлим инде. Так. Ә минем ирем бер нишләми. Яу, Минем кухняда ирем кунак. А. Тукта, әрәм итеп булмый ич моны, әйдә. Тимер кашык белән бик каты кырма. Мин каты кырмыйм, нежно гына. Килерсең дә китерсең. Як. Кара әле, ә, аба. Әлбәттә, бу бит минем аш бүлмәсе. Алайса менә болай итик тә. Әйтсәң була. Все, булды. Менә күрәсеңме, Кукмара заводының төрле-төрле калибрдагы тәшкилләре бар. Так. Кайнармы? Юк. Түгелме? Юк. Әйдә. Монысы кайнар. Кайнар беләм. Шуңа күрә кашык белән. Әйдә, су, су, су өстенә сал. Тиз генә. Суытыр өчен инде, су куймап торасың. Әкрен генә менә шулай, әйеме? Кырыйлатып, кырыйлатып. Менә. Мин бүген үземне бер өйрәнчек кебек итеп хис итәм. Булды. Все. Командир нәрсәне өйрәтеп тора. Давай суын болай итәбез дә тиз-тиз. Инде бетте. Әйдә сулы булсын бераз гына. Нәрсәсе бар соң инде ана. Ага. Булсынмы? Хәзер бетә, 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 бетә. Бетә. Син моны ал, мин менә болай куям. Опа. Хәзер. Бисмиллахиррахманиррахим. Бәлкем казны болай басарга кирәктер. Башы белән аска. Юк, бәлкем беләсеңме нәрсә эшләргә кирәктер? Менә шушының белән. Опа! Әйткәнем бит инде. Опа! Мин моны беренче мәртәбә эшлим. Бу әйберне. Мамадышлар, мине гафу итегез, якташларым минем, яратканнарым, газизләрем минем. Мин беренче мәртәбә менә шулай итеп дөге белән ясыйм бит. Үзем дә беренче тапкыр дөге. Мин беренче ясыйм. Гадәттә салалар анда беләсеңме нәрсә? Кара бодай. Кара бодай да салмыйм мин, әнә. Алма чернослив булган җиткән. Ну, болай ни ясак. Дуслар, монда барысы аңлашылды бит инде. Монда барысы аңлашылды. Син анда инде алма озаткан идең. Булды. Җитәр я, әз генә булса. Тәме керсә, исе булса. Так, менә хәзер тутырып бетерәбез менә боларны, черносливларны. Һәм яңа ел казы. Әйе, алмаларны безнең бераз китте бит инде алдан тегендә. Әйбәт булды, әйбәт. Әйбәт булды. Менә моны тутырып бетерәбез. Хәтегәбез инде. Хәзер, э, дуслар, без боларны, э, бу казны дөресрәге текмибез, без аны хәзер шырпы белән генә тегеп куябыз да. Төртәбез. Әз генә төртмибез. Һәм әлеге духовкага, әлеге мичкә озатабыз. Ә нәрсә килеп чыкканын, мондагы кызык-мызыкларны без сезнең белән рекламадан соң. Дуслар, Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Казны Гөлнара инде казны тутырды, ышкыды, массаж ясады, менә болай итеп тегеп куйды. Хәзер без аны, Алла бирсә, Алла бирсә, пешерәбез монда. Матур итеп куйм әле. Я пешмәс бәрәңгесе. Әзер шуып эри башлады әле ул каз. Бисмилланы әйтеп кер. Бисмилланы әйтеп әйдә. Пешсен дип. Озатабыз. Так, аягыңны бераз алдыр әле. Алла бирсә, пешер дип ышанабыз. Гөлнара. Әү. Каз өчен рәхмәт. Эшләп күрсәткәнең өчен дип әйтик инде. Ә хәзер синең өчен махсус әзерләнгән рубрика. Әбәү, тагын бер нәрсә көтә мине. Я, Гөлнара, сиңа дигән махсус рубрика әзерләдек. Нәрсә анда дип атала ул? Ягъни, э, синең э, цех буенча әйтик, коллегаларың кулларына сер тотканнар, э, без аларны капладык та фотода инде. Син анда нәрсә икәнен белергә тиешсең. Әгәр дә син аларны Инстаграмнан күзәтеп барган булсаң, син аны син белергә тиеш әйе. Шуңа без бөтен фотоларны алдык инде Инстаграм челтәреннән. Менә мәсәлән, Гүзәл Уразова. Гүзәл. Кулына нәрсә тотарга мөмкин анда? Син әйт үзеңнең фаразларыңны. Яфрак дип уйлыйм инде. Чөнки Көз. Көз. Нәрсә торга була инде монда кулда? Әйтмә, әйе. Урманда син яфрак кына монда бит гөмбәләр дә бар. Юк, мин миңа калса монда яфрак. Бәлкем туңдырмадыр. Юк, яфрак. Җиләк. Микрофон деген тагын. Микрофон. Менә. Һә, шунлыктан монда чынлап та яфрак һәм әле бераз гына. Ну, ансы инде, ансы инде мин берничек тә әйтә алмый идем. Миләшләр, миләш Миләшләр. Миләшләр. Белмим. Ярар. Молодец. Киттек дальше. Бу җегетне беләсеңме син? Конечно, әлбәттә. Егетне белмичә. Данияр. Сабиров. Сабиров. Ага. Ну, моның кулында... Моның кулында... Анда телефон чыбыгы бар, а? Лак дип уйлыйм. Чөнки бу тырнак ясап утыра. И сорау бирә монда. Кайсысы? Бөтенләй күргәнем юк. Кай бу стикерлар теге тырнакка ясыйтыр. Мин бәлкем дөрес әйтмәскә могу, потому что мин тырнак ясаучы түгел. Гафу итерләр мин. Но монда бу сорау бирә. Бар бит инде син. Бар, бар, бар. Бәхәр хатын-кыз үтә бу процедураны, бу сорау бирә. Кайсы лак килешә дип. Данир Сабировмы? Әстәгъфирулла. Чынлыкта аның кулында менә шул ук стикерлар. Ну, э, ну, мин почти, Син белдеңме? Почти, почти. Әз генә якын идем бит инде. Якын идем, якын. Син уйлаган идең теге лак. Мин уйлаган идем флакон, әйе. Чөнки мин моны күргән бар. Оныттым инде. Картаябыз бит. Син ничек уйлыйсың, Данирга кайсы килешә? Әйдә әле. Ә? Үз төсе килешә Данирга. Кара төс. Менә Данир монысын сайлады. Менә монысы. Киттек тагын. Менә монысы. Так, ого. Монда нәрсәдер аста яшергәннәр. Бу җегетне син беләсең. Бу егетне мин беләм, хөрмәт итәм, яратам. Но моның нәрсә аста асылганын мин белмим. Юк, асылынмаган ул, беләсеңме нәрсә? Ул аны кулы белән тоткан, менә, тоткан кулы белән аста нәрсә. Мин моны белә дим, оныттым бит, мин моны күргәнем бар. Эй, шулай дигән була инде. Син әле монда лайк та куйгансыңдыр әле. Лайк бар, әйе, Гөлбишекер дигән. Гөлбишекер, Инстаграмда. Гөлнараны бик җайлы табу, аның псевдоним Гөлбишекер. Гомердә башыма килмәс андый бер. Конечно, килми. Юк. Юк, менә Гөлнара Габидуллина язып куяр. Әйе, нәрсә монда? Мин белмим. Нәрсә тора мөмкин ул? Чөнки мин оныттым. Мин Карбыз, алма, әйдә фараз итеп кара. Берәү әйе ашый торган әйбер монда. А? Ашый торган әйбер? Ошады ул анда, или Мишка анда, шундыйрак бер йомшак бер нәмәрсәкәй инде. Йомшак бер нәмәрсәкәй. Анда. Шляпә. Нет, нет, юк, бу башка кадр, мин моны белмим. Белмисең. Бар иде нәкъ шундый ук кадр, но ул анда тотты ашый торган әйбер. Ашап бетермәдең, Радик, дип кемдер язды әле. Шуңа күрә. Бөтен берен шулай тотты җири бугай инде алайса. Юк. Шулай берендә шляпәсендә. Шляпәне башка кирәк кирәк, Радик. Анда тотып торга түгел. Ну. Так. Тагын бер гәзит. Давай, давай. Бу яшь егет янындагы абзыйны беләсеңме син? Беләм инде, бу Салават Фәтхетдиновның малае. Улым белән яңа сезонга әзерләнәбез дигән. Рөстәм. Так, нәрсә икән аның кулында? Нәрсә, ә бар микән аның кулында? Юктыр, Ул, беләсеңме юктыр, нәрсә? ул или болай күрсәтә, Или или болай күрсәтә. болай. Чөнки Салават абый Менә, беркайчан да болай күрсәтә алмый, юк. Или болай күрсәтә, или болай күрсәтә. Болай күрсәтә алмый дисең? Юк, Чынлап. юк, кеше янында Ә юк. нигә? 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 А бит Ну, ул бит инде публичный человек, җырчы, А хөрмәт күрсәтә иткән бу кеше. начар ни мәллә? Начар хәрәкәт яисә. Булат. Юк, болай Белмим. иттермәгән. Килешмәс шикелледер аңа, белмим. Болай киресенчә килешмәс Болай. дим миңа калса. А болай нәрсә? Мин сезне хәзер. Юк инде Булат. Ә? Юк. Болайдыр бу. Мин синең кәефеңне кырырга. Ну юк инде, син мине аңламадың. Ул бит болай итеп күрсәтә. Это Ну, разные ничек төрле инде? әйбер. Мин Ничек инде сиңа бу менә төрле? болай итеп күрсәттем, менә болай. Шул ук бит инде. Юк, бу безнең кулда көч дигән аңлата. А болай итеп мин сиңа хәзер Безнең кулда көчне болай күрсәтәләр, болай итеп күрсәтмиләр. Гөлнара, Юк инде, Булат. Син бөтенләй биреп бетереп ташлама инде. Ярар, начар күрсәтмәгән бит. Иә. Болай. Әйдә тагын, Болай тагын берне. Бетте, җитәр, тагын, тагын. Тагын, тагын, әйе, җитәр. Шуның белән син рубриканы 50-гә 50 исәбе белән Нишләп 50-гә 50? Салаватны белмәдең. Белдем бит инде, Шляпаны барыбер болай белмәдең. итеп күрсәттем бит. Просто ракурсы башкача. Ярар, моны өчен барыбер таба бирмиләр бит. Таба Тырышам инде, тырышам, Таба өчен булмады бит бу рубрика. Болай кызык өчен генә. Гомумән, син Безнең Инстаграм хас- нигә Гүлбәш шикәре әйт әле чынлап та. Бу минем сер. Ярар, сер булып калсын. Ә син беләсеңме, сер булып калсын дигән тапшыруга килергә кирәк. Әйе. Зоя Солошин белән бара. Беләм. Безнең Муз ТВ телеканалында. Киләм, Менә шунда. Зоя шул сорауны бирерсең миңа, ярар. Ярар, монысы бер икенчедән, соңгы вакытта җырлар, нинди планнар менә син иҗат, миҗат. Соңгы вакытта әз генә бераз ял итим әле Булат. Чөнки Концерттан үзең соң. беләсең, концерттан соң күпме көч. Апрельдән, апрельдән бирле әзерләнәм, чөнки әзерләндем. Октябрьгә, 3 октябрь концертым узды. Уйдың. Уйдым, Аллага шөкер, шуңа күрә әз генә. Бер-ике атна в общем йоклап йөрдем. Ис килеп чыга башлады бит. Ни? Каз кызына башлады. Әйе, солярийдан чыга хәзер. Яр, менә әле укытам да дисең бит. Әйе, укытам Бөтенләй балалар ялкып белән. булмый бит. Әйе, балалар. Дәресләрең күпме? Юк, алар әзерләнү вакытында да, концертка әзерләнү вакытында да мин укыттым, йөрдем, тырыштым, чөнки балалар Ничә сәгать синең? минем ничә Ставка. сәгать? Кирәкме инде ул ничә сәгать? Юк, ну кызык бит, барыбер ну кызык, кызык менә. Ике ставка, ике ставка була. Менә җырчылар алар җырлап кына йөриләр, бер нәрсә эшләмиләр дип Юк. дигән кебегрәк. Обедтан соң барам, банкетларга өлгерәм. Көн саен барам эшкә. Хезмәт хакы алам. Бирәләрме соң? Кайда? Эштәме, банкеттамы? Юк, банкетта түгел. Банкеттагыларын беләм бит. Әйтергә ярамыймы? Нәрсә, Сер булып эшкә? калсын, Айзар. Хезмәт хакы. Ник сер булып калсын дип тапшыруга киләм бит, шунда әйтермен. Хезмәт хакын ярамый. Монда бит без ашарга пешерәбез. Ярар, ә, болай сиңа эштә ничектер бераз гына ташламалар буламы соң, мәсәлән? Ой, дуслар, беләсең, минем бүген концерт. Юк. Юк. Андый Ярар, ташлама. ярар, Юк, Гөлнара. юк, юк. Гобай. Габидуллина. Юк. Габдулхаевна. Абдулхаевна, килмәсәгез дә була. Сезне телевизордан гына күрдек бит әле. Ярый. Беләбез барысын, Юк, аңлыйбыз. юк, юк. Хәлеңә Һәр керәләрме эштә- соң? Һәр эштә үз авырлыгы һәм инде Хәлеңә үзең кермиләр. беләсең. Юк, инде алай теге хәлсезләнеп йөрмибез бит инде, Булат. Но эшне күрсәтергә кирәк. Результат, Ярар, чөнки нинди- балалар белән эшлибез, син аны үзең Ярар, ну беләсең. нинди алайса нәтиҗәләргә ирештегез? Ярар, бармы синең Безнең укучылар бар- белән сине горурланып күкрәк кагып, бу бит минем укучым, буны бит мин Бар. өйрәткән менә бу җирдә Бер мин ике монда егет, җырларга. бер ике егет килде кастингка сезгә. Һәм нәтиҗәне көтәбез инде менә. Ә. Һәм инде үземнең Көмеш дигән ансамблем бар, кызлар ансамбле. Һәм Ә нигә булгач, булгач, Алтын түгел инде ул. Без без юк, чөнки анда ул ансамбльдә ике егет бар. Без бу бик бик озак уйладык. Әйе, бу көмеш, әйе, шулай. Решили. Ә нигә алтын көмеш түгел инде алайса? Юк инде. Алтын көмеш, алтын көмеш. Көмеш татарларга килешә торган. Металл? Әйе, шуңа күрә көмеш булдык. Ул квартетмы? Юк, анда 8 кыз, 2 егет. 8 кыз, 2 егет. Әйе, студиягә барабыз, җырлар яздырабыз. Менә хәзер безнең корпоратив була, 20-се концерт була безнең. Сезне бит йөртергә 2 машина кирәк. Җәяү йөрибез, җәяү. Хатын кызга җәяү йөрергә кирәк. Калория. Уңышлар теләп калыйк. Молодец. Рәхмәт, Булат, рәхмәт. Акапеллада җырлыйсыңмы соң? Әйдәгез, җыр җырлыйм икән. Юк, Әйдәгез. Ансамбль белән дигән. Ансамбль белән акапелла, әлбәттә. Менә үзең дә акапелла җырлап күрсәтең алайса. Берәр җырын. Әйдә, берләштерә торган сезгә һәм инде бу хезмәтегезгә һәм инде чакыруыгызга рәхмәт. Сүз әйе йөзеннән һәм инде. Китәсең дәме инде? Юк, юк әле, ничек. Ярар. Дуслар, дөнья бигрәк матур икән, кайчагында шуны күрмибез. Шатлык арта, бәхет арта икән, киң булганда гына күңелебез. Тормыш матурлыгын тояр өчен яшәргә кирәктер яратып, яхшылыклар теләп һәр кешегә, якыннарың өчен җан атып, тормыш матурлыгын тояр өчен яшәргә кирәктер яратып, яхшылыклар теләп һәр кешегә, якыннарың өчен җан атып. Ой, молодец! Кара әле, менә алын да җырларын да биреп, ялындырып та торган, кат әзерләнеп килгәнсең син безнең тапшыру. Ярты ел әзерләндем, әйттем бит инде. Кем җыры бу? Бу Лилия Муллагалиеваның җыры, әйе, Эльвира Сафина сүзләре. Менә тартып алмый. Муллагалиевныкы түгел микән дип чөнки. Мин бу җырны бик яратам. Рәхмәт, Лилия. Туры килә. Һәм Эльвира. Шулай ук. Үзең? Үзең җыр язганың бармы соң? Бер җыр бар. Ну, менә пока менә шулайрак. Нәрсә шулайрак? Ну, язмыйм инде менә шулай. Ярар, бөтен кешеләр композиторлар. Әй, инде мин җырлыйм. Һәркемнең бөтен җырчылар. Һәркемнең үз үз вазифасы. Шулай. Ярар, Гөлнара, бик зур рәхмәт сиңа. Афәрин, гел шундый шат, көр күңелле булып кал, җәме? Рәхмәт, чакыруыгызга рәхмәт. Оптимист булып, яме? Әле китмисең бит. Казны ашыйсыбыз бар бит әле. Каз, дуслар, каз пешкән арада әйдәгез бергәләшеп, тәмле реклама карыйк, тәмле көрәш. Я, дуслар, безнең каз пешеп чыкты. Ә сезнеке? Белмим сезнеке турында, безнеке пеште, Гөлнара. Син маладис. Тырыштымы? Кебек, тукта. Карап торышка, менә мин теге фото белән чагыштырам. Бөтенесе дә бар инде монда. Бөтенесе дә нәкъ шулай килгән. Казың да матур булып, теге өсте килде, бәрәңгеләр дә шулай матур булып, кызым, менә мин яратканча бу менә. Син аны шофларын тамашачыга күрсәт болай итеп. Шофлар, алар күрәләр, күрәләр. Менә менә шундый каз ул безнең. Дөгесе дә бар. Тәмле. Кайдан башларга икән, мин хәтта белмим, мин бераз. Әйдә, мин үзем белгәнчәме? Ладно. Мин казны үзем эшкәртә беләм, ләкин аны озак эшләргә яратам мин. Тукта, тукта, сандугач. Менә бер кисәген алсам, менә бер кисәген. Ай, кайнар. Менә бу нәрсә өчен соң? Шуңа әйтәм бит. Төрт шунда и кис. Вилка да бармы әле монда? Яшьләрне өйрәтергә кирәк инде. Әйтмәсәң дә инде. Ярар, рәхмәт инде сиңа. Мин үземә кисеп алдым, сине белмим. Ой, шундый йомшак. Шундый йомшак күренә әле, кара. Әйдә байкер. Кисеп алабыз сиңа да. Бер өлеш. Сиңа да. Миңа да. Юк, сиңа да бер кирәген, миңа зурагын. Әкрен. Так. Бәрәңге белән алсам ярыймы? Әйдә бәрәңге куып кара. Болай Гөлнара, барысы да әйбәт. Апа тәмлеме? Бәрәңгесе ашап булмады. Чөнки эреп китте. Бисмиллахиррахманиррахим. Тәмлеме? Ура! Юк, Гөлнара, тәмле түгел. Гафу ит, сиңа аннасын кисеп бирәм, ә берәк Менә, син ашап торма. Юк, миңа менә бу шушы бутыннан Гөлнара, рәхмәт. Кайтсагыз да була. Молодец! Шушы яхшы килеп чыккан бит бу, а? Чынлап та кара. Ну, күпме тырыштык. Мин моны хәтта көтмәгән идем. Белмим нигә. Син вообще... Гафу ит. Әллә, әллә. Әллә. Гөлфия. Мамадыштан Гөлфия, Казанда яшәүче Гөлфия, бик зур рәхмәт бу рецептыгыз өчен. Әле кайчан тагын каз ашар идек. Дуслар, менә шундый рецептларны юллагыз әле безгә. Менә хәзер э, экраннарда күрсәтәчәк. Телефон номеры катлаулырак булсын бераз. Җиңегез инде безнең җырчыларны, артистларны, ә? Алайса җиңә алмыйсыз соңгы вакытта. Гөлфия Мамадыштан, эләкте Гөлнарага Мамадыштан. Әйе, Мамадыштан. Гөлнара, шулай иттереп бүгенге тапшыруның җиңүчесе син. Рәхмәт! Менә бу безнең тапшыруыбызның спонсоры булган Кукмара металл савыт заводы. Ачык Сәйрә җәмгыятеннән әле өр яңа әле менә әле бүген генә коробкадан алган менә бу. Кәчтрүл синеке карап. Гомумән, Кукмара савытларын сөйләгәндә аның төбен кара кирәк. Хәтерлисеңме? Кукмара дигән юк, Кукмара дигән язу логотип булырга тиеш. Рәхмәт. Үзеңнең иреңне, балаларыңны анда, гаиләңне, якыннарыңны тәмле ризыклар белән сыйла, яме? Бик зур рәхмәт булыр. Якынлашып килүче яңа еллар белән сине. Яңа ел бүләге дә шул булыр, бүтән бүләк сорама бездән. Сөйләштекме? Игел-гел килмәде генә биреп төшереп. Килгәндә менә шундый рецептлар сезгә. Дип кил. Ярар, әйдә, тамашачылар, синең хозурыңда, нинди теләкләрең бар? Барыгызны да якынлашып килүче Яңа ел бәйрәмнәре белән, барыгызга да исәнлек, саулык. Саулык булса, барсы да була. Бик зур рәхмәт чакырганыгызга. Сиңа рәхмәт. Рәхмәт. Чакыруны тыңлап килгәнгә. Тәмле булсын. Иҗади уңышлар сиңа. Рәхмәт. Үзең дә уңышларга иреш, укучыларың да уңышларга ирешсеннәр. Һәм инде Татмус ТВ телеканалында яңа җырларыңны, клипларыңны көтеп калабыз. Сөйләштекме? Дуслар, тәмле яшик, тәмле ашыйк инде. Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәшне атна саен күзәтеп барыйк. Һәм алдагы атнага, алдагы атнага безнең бик кызыклы тапшыру булачак. Яңа елга багышланган тапшыру ул, шуңа күрә күзәтмичә калмагыз. Сау булыгыз, дуслар! Рәхмәт.